Исәмесез пенҗешәмбе 11 апрель яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Фәнис Камал таныштырам, хәзер булачак темалар хакында. Татарстан күршеләрне шандырган ярдәменнән калдырмый. Огромное вам, татары, наше спасибо, огромное. Бизу рахмет. Рөстәм Миннеханов кушуы буенча Орскига гуманитар йөкнең чираттагысын китереп җиткерделәр. Эш барышын Радик Гыймаев күзәтте. Орскиның иске шәһәр өлешендә су 20-30 сантиметрга киткән. Шла она с ужасной скоростью, не успели мы ничего поднять. Үз йортларын калдырып, эвакуацияләнүдән баш тартучылар белән Рания Абдрахманова аралашып кайтты. Шәркәханәләргә чик кую мөмкин хәлме? Монда бит мәктәпләр якын, балалар бакчалары. Анда җирләр әзрәк булырга тиеш дип уйлыйм. Яңа закон проекты нәрсәне күздә тота? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Тапшырубызны күрше Оренбург өлкәсеннән килеп ирешкән хәбәрдән башлыйбыз. Сонда бүген Татарстаннан җибәрелгән чираттагы гуманитар йөкне кабул итеп алдылар. Судан зыян күргән Орск каласына 20 тонна эчә торган суда китерелде. Ул бөтен дөнья татар конгрессыннан. Дүшәмбе көнне иртәнге киңәшмәдә Рөстәм Миннеханов республика хөкүмәтенә гуманитар ярдәм оештырырга кушкан иде. Шуннан соң зыян күргән төбәккә беренче тапкыр гуманитар йөктә заттылар. Хәзер анда иң кирәк әйбер эчә торган су. Шуңа күрә машина килеп җитү белән аны волонтерлар бушатырга кереште. Кемдер суны тарату пунктына килеп ала, йортыннан чыга алмаучыларга китереп бирәчәкләр. Су басудан зыян күргән Орск каласына бүген Татарстаннан 20 тонна эчә торган су китерелде. Ул бөтен дөнья татар конгрессыннан татар эшкуарлары булышлыгы белән тупланган. Атна башыннан ук Рөстәм Миннеханов республика хөкүмәтенә гуманитар ярдәм оештыру бурычын куйды. Күршеләрне авыр чакта ташларга ярамый дип искәртте ул. Нам ваша помощь очень не хватало. Безгә Татарстанның ярдәме дә артык түгел. Халык үз көче белән авыр хәлдән чыгарга тырышуын, ләкин бар булышлык файдага гына. Татарларга бездән зур рәхмәт. Огромное вам, татары, наше спасибо, огромное. Бизу рахмет. Пычрак ташкыннан соң төбәктә эчә торган су белән проблема башланды. Рөстәм Миннеханов карары белән аны Оренбург өлкәсенә 30 тонна артык илттеләр. Республиканың Лениногорскидагы минераль сулар җитештерүче завод һәм Казан башкарма комитеты тонналап узатты. Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы аша тагын 35 тонна артык җибәрелә. Яшь гвардиячеләр шуңа өстәп көнкүреш кирәк яракларын Нәфис хәйрия фонды 18 тонна артык көнкүреш химиясын туплаган. Иң беренче чиратта булып безнең татар эшмәкәрләре ярдәм кулын сузды. Менә үрнәк булып безнең Самар өлкәсендәге Дуслык татар милли мәдәни оешмасы президенты Канюкаев Фәхретдин Бәдретдинович 100 меңлек ярдәм белән әлеге менә суны җибәрде. Әлеге йөк машиналары белән гуманитар ярдәм моның белән генә әлбәттә тукталмый. Менә без бүген 20 тонналык суны китерүдә, ул әлбәттә менә бу эшнең башлангычы. Правительство Республики Татарстан, Всемирный конгресс татар. Татарстан җитәкчелеге бөтен дөнья татар конгрессына вакытында оештырылган ярдәм өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Өлкәгә гуманитар йөк көттерми килеп җитте. Алар һәммәсе халыкка таратылачак. Су милли автономиягә тапшырыла. Моннан аны тарату үзәгенә илтәләр. Шуннан кирәк булган һәркем килеп алырга мөмкин. Кайнар ризык эчәр су белән коткаручыларны да тәэмин итәләр. Орск шәһәрендә шундый пунктлардан кеше өзелмей. Язгы ташу нәтиҗәсендә җирлектәге шактый тарихи урыннар да, борынгы бина, сакланып калган корылмалар да зыян күрде. Бөтен дөнья татар конгрессында шандыруларынча, истәлекле урыннарны торгызуда ярдәм булачак, аны оештыру юлларын соңрак караячаклар. Оператив рәвештә оешкан штаб эшен әле туктатмый. Радик Гыймаев, Фирүз Әбсәләмов, Ринат Әбсәләмов, Яңа Гасыр каналы, Оренбург өлкәсе. Оренбургта Урал елгасында су биеклеге бүген 11 метрга якынлашкан. Ул күп фатирлы йортлар янына килеп җиткән диярлек. Бу турыда шәһәр мэры Сергей Салмин хәбәр итте. Өйләрне язгы ташудан саклар өчен җыелма дамбаларда урнаштыралар. Аларны Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы самолетында алып килгәннәр. Оренбургта 2326 үй һәм 4000гә якын йорт яны участогы су эчендә кала. Президент Владимир Путин бүген судан зыян күргән Оренбург, Курган, Түмән өлкәләре губернаторлары белән видео элемтә
аша киңәшмәдә үткәрде. Россия премьер-министры Михаил Мишустин хөкүмәт киңәшмәсендә кыска вакыт эчендә биналарны электр энергиясе белән тәэмин итү, транспорт хәрәкәтен җайга салу бурычын куйды. Икенче көн рәттән төбәкләрдә Россиянең төзелеш министры Ирек Фәйзуллин да эшли. Аның әйткән сүзләрен РИА Новости язып чыкты. Федераль министр фикеренчә, җимерелгән дамбаның бәясе арттырып күрсәтелгән. Балчыктан ясалган мондый корылма миллиард сум тора алмый дигән ул. Безнең иҗат төркеме дә Оренбург өлкәсендә эшен дәвам итә. Хәбәрчебез Рания Абдрахманова белән оператора Булат Абдулманов бүген Орск каласының иске шәһәр дип аталган өлешенә барды. Моңа кадәр монда берәүне дә кертмиләр иде, чөнки су тирән була. Ташудан иң зур зыян күргән йортлар һәм тарихи мәдәни объектлар шунда урнашкан. Безнең иҗат төркеме МЧС хезмәткәрләре белән берлектә торган җирен калдырырга теләмәгән кешеләрнең хәлен дә белеште. Сулары Орск шәһәренә апрельнең 1 көннәрендә төшә. 5 көнне дамба ватылганнан соң иске шәһәр тулысынча су астында кала. Шул көннән бирле шәһәрнең төп мәйданы Гагарин мәйданында Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының оператив штабы булдырылган. На сегодняшний день у нас наблюдается положительная динамика по снижению уровня воды в реке Урал на территории Орска. Орск тирәсендәге Урал елгасында уңай динамика күзәтелә. Узган тәүлектә су 44 сантиметрга китте, кимүе һаман да дәвам итә. МЧСка волонтерлар да булыша, илнең төрле төбәкләреннән хезмәттәшләр килде. Идел буе федераль округы, Киров өлкәсе, Мәскәү яныннан, ташу башланганнан бирле су баскан мәйданнардан 2500-нан күбрәк кеше имин урыннарга күчерелде. С потопленных территорий эвакуировано более 2500 человек. Бүген су бераз кимегәннән соң иске һәм яңа шәһәр арасында көн дәвамында менә шушындый йөк машиналары йөри. Аларда гуманитар ярдәм китерәләр, кешеләрне эвакуациялиләр. Әмма әле 2 көн элек кенә бу урамнар буйлап мондый машиналарда йөреп булмаган. Амфибияләрдә йөргәннәр. Biz хәзер eski шәһәрдә революциядә халык шушында яшәгән. Советская это историческая часть города. Вот как бы раньше вся жизнь в дореволюционном Орске складывалась здесь вот. 3 часа ночи к нам начала идти вода. Шла она с ужасной скоростью. Не успели мы ничего поднять. Су төнге эшләрдә килә башлады. Тизлеге шул кадәр югары иде, бер нәрсәне дә саклап калырга бик кирәк күтәргә өлгермәдек. Әтием китәргә теләми, ине талап чыкмасыннар, караклар урламасын дип саклый. Очень много животных умерло, спасали мы животных, ребята. Собак, котов, всех, кого можно. Как одето, вот так вышел. Все осталось там. Животные тоже там на горе успели поднять, они там лежат. Сейчас... Пока я повесил мотор, я уже стоял по пояс в воде. Вот люди выскочили, начали выезжать, вот машина там утонула. Резин көймәгә мотор урнаштырганчы су бил тиңентен иде. Өйдә ул түшәмгә кадәр җитә. Әнә машиналар батып ята. Кем өлгерде, алар техникасында коры җиргә китеп баралды. Кем юк, түбәсенә менеп, имин урынга күчерүче коткаручыларны көтеп утырды. Что было в доме, все осталось. Бу иске шәһәрнең иң биек ноктасы Кириллов мәйданы. Су килә башлауга. Биредә яшәүчеләр үзләренең машиналарын һәм хәтта терлекләрен әнәтегендә сыерларны күрергә мөмкин. Шушында алып килә башлаганнар. Как только все это началось, я поняла, что я очень хочу помогать людям, попавшим в такую ситуацию. В нашем городе никогда такого не было. Бу хәлләр башлангач, мин халыкка ярдәм итәргә тиеш икәнемне аңладым. Булай су басуның шәһәребездә булганы юк. Төркем булдырдым. Беренче көннәрне ир-егетләр халыкны көймәдә коткарырга кереште. Хәзер инде аерым мөрәҗәгатьләр буенча эшлибез. Бүген бер ханым әнисенең һаман да өйдә калганын хәбәр итте. Ул авыру да икән әле. Ее не эвакуировалась мама. Находится в доме возле храма. Женщина болеет. Орскның иске шәһәр өлешендәге Авдеев урамы күргәнегезчә биредә бөтен шәхси йортлар су астында. Әле бүген су 2 метрга китте диләр. Моңа кадәр алар әнә теге йортның тәрәзә төбенә кадәр булган. Асфальтовое покрытие, улица Советская, центральная улица, так скажем, в старом городе. А что тут сказать, тут все видно. Бүгенге халыкны эвакуацияләү эшләре башкарылмый диярлек. Йортларын калдырырга теләмәгән кешеләрдән су, ризык, ягулык кирәклеге турында гаризалар гына кабул итәләр. Әмма алары да инде беренсәрән генә ди коткаручылар. Оренбург өлкәсеннән Рания Абдрахманова, Булат Абдулманов, Яңа гасыр каналы.
Жылы кыяшлы көннәрне иртәгә болытлы һәм яңгырлы һава торышы алмаштырачак. Беренче яшендә көтелә температура киләсе тәүлектә әллә ни үзгәрми, ләкин җил көчәя, тизлеге секундына 18 метрга җитәргә мөмкин. Шимбә Татарстан циклон үзәгенә эләгә, шуңа күрә салкын һава массалары үтеп керәчәк. Нәтиҗәдә температураның төшүен фаразлыйлар, яңгыр явачак. Якшәмбе кабат югары атмосфера басымы да урнаша, кыяшлы була. Тик бер генә тәүлеккә дүшәмбедән безне кабат болытлы һава торышы көтә. Табигать уяна башлану белән толпаннар да күренә башлады. Түбән Камада үзәк хастаханәнең травматология пунктына 43 яшьлек хатын мөрәҗәгать иткән, бакчасында эшләгәннән соң ул бутына толпан кадалуын күреп ала, бөҗәкне үзе тартып чыгарган. Табиблар аңа иммуноглобулин кадый. Бакчага чыкканда, парк яисә урманга барганда тәнне тулысынча каплый торган кием кияргә кирәк дип белгечләр. Өйгә кайткач, әлбәттә тәнне тикшереп чыгу да мөһим. Әлеге бөҗәкләр аша куркыныч чыгышлы чир, энцефалит күчәргә мөмкин. Үзәк нерв системасын зарарлый, кеше хәрәкәтсез кала. Узган ел Татарстанда толпан тешләгәннән соң 9376 кеше табибларга мөрәҗәгать иткән. Татарстанда шәркәханәләр эшчәнлеген чикли торган закон кабул ителергә мөмкин. Ул ким дигәндә 250 җәмәгать туклану объектына кагылачак. Бу хакта Дәүләт алкоголь инспекциясендә хәбәр иттеләр. 1 апрельдән Дәүләт думасы күп фатирлы йортларда урнашкан шәркәханәләрнең эшчәнлеген көйләү хокукын төбәкләргә бирә торган закон кабул итте. Татарстанда да андый канун проекты әзерләнә. Аның нигезендә шикле шәркәханәләр һәм рестораннарны бүлеп карау күздә тотыла. Ул нәрсәне үзгәртер? Бу хакта киләсе материалда. Казанның Кызыл Какшай урамында тәүлек буе эшләүче бар. Аракы да, сыра да саталар. Йорт янәшәсендә үк урнашкан. Халык сөйләвенчә, моннан көне буе кеше өзелми. Эшкә барам. Сагат 6-да алар инде басып торалар исерекләр. Басып та хатын кызы да бар, ирләре дә бар анда, шакшылар, кыссалар, далеко булсыналар менә. Спальный районда булмасыннар алар. Настроениелар бузыла яшьләрнең. Мне кажется, это надо прекращать. Андай заведениеларның битүе яхшырак. Бар кирәкләй бертүгә. Монысы Гагарин урамы. Шәркәханә йортның беренче катында урнашкан. Алкаши всякие ходят. Исерекләр йөри һаман, балаларны үзләрен генә чыгарырга да куркыныч. У нас был раньше убрали. Элек безнең янда да бар иде. Хәзер пекарня эшләделәр, җиңел сулап куйдык. Казанның 3нче районына күчәбез. Зорге урамындагы шәркәханә. Монда да сукмакны суытмыйлар. Иртәнме, төнләме, сәгать ничә булуы мөһим түгел. Аннан чыкканнар шунда ятып йокларга да мөмкин. Кесәләре бушаса, акчаны узып баручылардан тиләнәләр. Монда бит мәктәпләр якын, балалар бакчалары. Анда җирләр әзрәк булырга тиеш дип уйлыйм. Мондый шәркәханәләр эшчәнлеген чикләү турында сүзне даими кузгаталар, законнарга үзгәрешләр дә кертелә, әмма бүгенгә кадәр алар бу өлкәдә тәртип урнаштыру мөмкинлеге бирмәде. Билгеле инде, халыктан зарланулар кимеми. Күп катлы йортларда яшерен төстә эшләүче шәркәханәләр проблемасын хәл итәргә кирәклеге хакында бу атнада Ярчалы мэры Наил Мәхдиев кабат сүз кузгатты. Дәүләт алкоголь инспекциясе бүлеге җитәкчесе Гөлшат Вафина белдерүенчә, автокалада җәмәгать туклану орыннары азык-төлек кибете дигән булып тәүлек буе аракы саталар. Хәзер Ярчалыда 734 кибетнең моңа рөхсәте бар. 2020 елдан башлап район депутатлары тәкъдиме белән торак йортларда шәркәханәләрне кимете алганнар. Узган ел 7 кибет ябыла. Обращение жителей мы обязаны и должны рассматривать, но Халык мөрәҗәгатьләрен без һәр вакыт игътибар үзәгендә тотарга тиеш һәм булган тәҗрибәдән чыгып, проблеманы хәл итү зарур. Без бу уңайдан үз фикеребезне Россия дәрәҗәсендә дә җиткерергә тиешбез дип уйлыйм. Чөнки алкоголь белән законсыз сату итүчеләр башка төбәкләрдә дә аз түгелдер. С учетом наработанной практики 1 апрельдән илдә тәүлек буе алкоголь сатучы шәркәханәләрнең эшчәнлеген көйләргә тиешле закон кабул ителде. Бу вакалат төбәкләргә бирелә. Дәүләт алкоголь инспекциясе күп фатирлы йортларда урнашкан кафеларда төнге 10-нан иртәнге 10-га кадәр исерткеч эчемлек сатуны тыя торган закон проекты әзерләде. Настоящий законопроект разработан в соответствии с федеральным законом за номером 6 ФЗ. Бу закон проекты федераль законга нигезләнеп эшләнде. Ул беренче катында җәмәгать туклану объектлары урнашкан күп фатирлы йортларда яшәүчеләрнең тынычлыгын тәэмин итүне күздә тота. Объектның мәйданына кагылышлы хәзерге закондагы чикләүләр җитәрлек түгел, тавыш тәртипсезлектән зарланучылар күп. Татарстанда күп фатирлы йортларда урнашкан 300 кафеның алкоголь сатуга лицензиясе бар. 54 ресторан тибында эшли. Алар бу чикләүгә эләкми. Калган объектларның күбесе Казанда. Башкаладан тыш бу чикләү республика буенча 14 җәмәгать туклану урынына кагылачак. Гөлнас Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Исерткеч һәм наркотик матдәләрдән бәйлелеге булган кешеләрне мәҗбүри дәвалауны законлаштырырга кирәк. Дәүләт Советы депутатлары бүген шундый тәкъдим кертте. Канун инициативасы турында социаль сәясәт комитеты утырышында сөйләштеләр. Республика наркология диспансеры баш табибы әйткәнчә, Татарстанда мондый пациентларны терлекләндерүнең нәтиҗәлелеген арттырасы бар. Сәрхүшләр һәм наркоманнарны дәвалаганнан соң аларны эш белән тәэмин итү мөһим. Әмма соңгы 6 елда 202 кеше генә хезмәт урынын тапкан. Узган ел алкоголизм диагнозы куелган алдагысыннан 10 тапкыр күп булган. Мондый кешеләрне сәламәтләндерүдәге тагын бер кыенлык, аларны тикшерү үтәргә күндереп булмау, мәҗбүри төстә дәваларга да ярамый. Газоннарга аяк баса торган түгел, Казан халкы шәһәр үзәгендә эт белән йөрүчеләр өчен шүп савытлары булмаудан зарлана. Проблема хәл ителәчәкме? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Тапшыруына дәвам итәбез. Бүген Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе эш сәфәре белән Кытайга килде. Монда Цзилин провинциясенең Чанчун шәһәрендә икътисади хезмәттәшлекне ныгытуга багышланган вакыйгалар бара. Цзилин 24 миллион кеше яшәгән сәнәгать үсеше буенча алга киткән төбәк. Республика провинция белән уртак проектлар эзли, икътисади багланышларын да арттырмакчы. Кайсы тармакта хезмәттәшлек итәргә җыйналар? Сәфәр барышын Фәйрүзә Мәҗитова күзәтә. Казан белән Кытайның Чанчун шәһәре арасы 5000 чакрымнан артык. Цзилин провинциясендә урнашкан. Ул исә илнең төньяк-көнчыгышындагы иң зур сәнәгать үзәге һәм авыл хуҗалыгы төбәкләренең берсе. Халкы 24 миллион. Рөстәм Миңнеханов бүген Совет очучылары истәлегенә куелган һәйкәлгә чәчәк салды. Шәһәр 1932-45 елларда Япония тарафыннан камап алынган була. Аны азат итүдә Байкал аръягы фронтының һава гаскәрләре катнаша. Башта 11 кешелек десант төшерелгән. Алардан соң Чанчунга танк армиясе үтеп керә. Күп еллык оккупацияны Совет очучылары ярдәме белән туктаталар. Һәйкәлдә 23 очучының исеме бар. Русча һәм кытайча язылган. Кытайда Татарстан делегациясен кул чабып каршыладылар. Хезмәттәшлеккә багышланган түгәрәк өстәл утырышында катнашалар. Рөстәм Миңнеханов белгиләп үткәнчә, Татарстан Кытай белән уңышлы эшли. Для сотрудничества Татарстана и правительства Цзилин есть огромный большой потенциал. Следует вместе активно работать над его реализацией. Мы сегодня посетили 2 комплекса по производству автомобилей компании ФАО, конечно, очень впечатляет. Считаю возможным установление партнерской связи, в том числе и между нашими муниципалитетами наших регионов. Узган ел ике арада товар әйләнеше 2 тапкырга артып 3 миллиард долларга җиткән. Ростки Россия белән Кытай эшлекле форумы узган ел 1-нче тапкыр һәм Казанда үтте. Россия белән Кытай арасында дипломатик мөнәсәбәтләр урнашуга 75 ел. Республиканың 7 төбәк белән килешүе бар. Безгә кертелүче импортның 60% Кытайдан. Идет знакомство с провинциями, изучается передовой опыт. В Пекине действует торгово-экономическое представительство Республики Татарстан. Подписаны и реализуется соглашение с рядом китайских провинций, компаний и вузами. Хорошими темпами растет товарооборот между Татарстаном и Китаем. Среди конкурентных преимуществ нашей республики выгодное географическое положение, богатые природные и высококвалифицированные трудовые ресурсы. Рөстәм Миңнеханов провинциянең нефть химиясе, энергетика, фармацевтика, машина төзелеше, азык-төлек җитештерүдәге уртаклыкларын билгеләп үтте. Сәүдә министры Олег Коробченко проектлар турында сөйләде. Созданный новый проект «Атом». Бездә атом проекты бар. Кытай партнерлары белән берлектә электромобильләр җыябыз. Хәзер Кытайда җитештерә башлар өчен урын эзлибез. Ул сезнең провинциядә дә булырга мөмкин. Совместно с китайскими коллегами. Хезмәттәшлекне тагында арттыру теләге турында Татарстан рәисе Цзилин провинциясе губернаторына әйтте. Мы пока с провинцией Цзилин не работали, но у нас очень серьезные планы активизации наших контактов. Прежде всего нам необходимо расширить, усилить работу наших бизнес-делегаций. Цзилин провинциясе губернаторы үз чиратында Татарстанның Россиядә иң алга киткән төбәкләрнең берсе булуын ассызыклый.
Сезне провинцияда сәламләүемә бик шатмын. Кытай белән Россия арасында һәм дәүләт җитәкчеләре Владимир Путин белән Си Цзиньпин дуслыгын исәптә тотып, безнең хезмәттәшлекнең ныклы нигезе бар. Без сезнең илнең төбәкләре белән элемтәләрне арттыруга зур игътибар бирәбез. 2030 елга кадәр элемтәләрне берничә тапкыр арттыру бурычы тора. Рөстәм Миңнеханов губернаторны БРИКС илләре дәүләтләре башлыклары җыенына чакырды. Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Казанда гадәттән тыш хәл була калса, халык йорт подваллары, җир асты парковкасы һәм метро станцияләренә кереп яшеренә ала. Бүген бу хакта Башкала мэриясендә узган террорчылыкка каршы туру комиссиясе утырышында белдерделәр. Тикшереп чыкканнан соң Казанда 2000нан артык күп фатирлы йорт подвалында 3 дистәләп паркингта качып туру мөмкин булуы да ачыклана. Шулай ук метро станцияләренә төшәргә була. Әмәт бистәсендәгесе җир өстендә урнашканга, анда качарга ярамый. Шәһәр җитәкчелеге әйткәнчә, гадәттән тыш хәл вакытында иң мөһиме халыкның куркуга бирелмәве. Вопрос защитных сооружений один из самых, безусловно, важных. Яшерүне корылмалары иң мөһим мәсьәләләрнең берсе. Алар кайсы предприятие территориясендә урнашкан бу объектларны әзерләү һәм карап тору өчен шуларның җитәкчеләре җаваплы. Бу әлеге кешеләрнең намус эше. Иминлек турында бүген генә кайгырта башламадык һәм бу мәсьәлә көннән-көн җитдиләнә бара. Актуальность этого вопроса возрастает с каждым днем. Ел башыннан Казанда террорчылык белән янаган 1000нән артык хәбәр теркәлгән. Бу хакта Эчке эшләр идарәсе җитәкчесе Надир Закиров сөйләде. 2023 ел буена 2940 хәбәр була. Быел теракт турында ялган мәгълүмат тарату буенча 158 җинаять эше кузгатылган. Барлык идарәләргә дә җәмәгать транспорты һәм кеше күп җыела торган урыннарда иминлек саклауга игътибарны арттырырга кушылды. Республикага килүче транспорт аерым контрольгә алына. 5 марта на трассе М7 в ходе досмотра сотрудниками ДПС нашего управления. Март башында М7 трассасында ЮХИД хезмәткәрләре 63 яшьлек ир-атны туктата. Машинасын тикшергәннән соң 8 килограммнан артык гексоген һәм тротил тапканнар. Бу мәддәләр белән илнең ерак көнчыгышында урнашкан күперне шартлатырга теләгәннәр. Подрыва моста на Дальнем Востоке нашей страны. Түбәнкама кадетлары корал ясаучы легендар конструкторлар белән очрашты. Михаил Драгунов Ижевскийның корал уйлап табучылары нәселеннән кедр пистолет пулеметы һәм снайпер винтовкасы аның хезмәте. Вадим Ярыгин 30 төрле корал ясаган, иң танылган әлбәттә Ярыгин пистолеты, ул Россия армиясендә хәзердә кулланыла. Яшьләр белән очрашулар арасында Батырлык ордены кавалеры, Төньяк Кавказдагы хәрби хәрәкәтләр ветераны Олег Большаков та бар иде. Алар егет һәм кызларга батырлык дәресе үткәрде. Илебез каһарманнары турында сөйләде. Бүтін Россия дәүләт юстиция университеты эшчәнлеге турында да ныклап сөйләделәр. Иртәгә илдә икенче тапкыр хезмәт ярминкәсе узачак. Быел 2 тапкыр үткәрелә. Икенчесе 28 июньгә билгеләнгән. Ярминкәләр республика, район һәм шәһәрләрендә 46 урында уздырыла. Адресларын Работа Россия сайтыннан карарга мөмкин. Казанда Уникс концертлар залында көтәчәкләр вакансияләрне 500дан артык оешма тәкъдим итә. Алар эш эзләүчеләргә вазифаның барлык үзенчәлекләрен дә аңлатачак, һөнәрен үзгәртергә теләүчеләрне укытырга да җыйналар. Шулай ук түгәрәк өстәл янында фикер алышулар, осталык дәресләре үткәрелә. Узган ел оештырылган ярминкәдә 3000гә якын кеше эш тапкан. Оешмалар без күрәбез, төрле социаль гарантиялар үз эшчеләренә бирәләр. Ул хезмәт хакыгына түгел, кемдер бүген транспорт өчен ташламалар түли, аерым оешмалар, зур предприятиялар ашаталар, общежитие бирәләр, ипотека буенча процентларны түлиләр. Төрле социаль гарантиялар һәм инде менә күбесенчә бу төрле социаль гарантиялар, төрле оешмалар белән күзгә күз очрашып, сөйләшеп, ул менә вакансия ярминкәләрдә булачак. Бүген Казанда Евразияның урта гасырдагы тарихы белән бәйле мөһим мәсьәләләр турында фикер алыштылар. Фәннәр академиясенең Шәһәбетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтында халыкара түгәрәк өстәл узды. Фәнни мәкаләләр белән Казан, Мәскәү, Астана галимнәре чыгыш ясый. Бу очрашу Казакстандагы фән хезмәткәрләре көне һәм Алтын Урданы тикшерүчеләр ассоциациясе оешмасына 5 ел булу уңайыннан оештырыла. Анда Казакстанның Казандагы генераль консулы Ерлан Исхаков һәм Татарстан фәннәр академиясе президенты Рифкат Миннеханов катнашты. Төрки халыкларының тарихы уртак дип белгечләр. Безнең республика белән Казакстан галимнәре Алтын Урданы бергә өйрәнә. Шул ук вакытта урта гасыр тарихы каршылыклы фикерләр уята торган катлаулы чор булып тора. Шуңа күрә фәнни яктан өйрәнгәндә бергәлек кирәклегенә басым ясалды. История такая вещь. Тарихны бүген бер төрле, иртәгә башкача аңлатып була. Шуңа да галимнәребез гел эзләнүдә. Алар даими тикшерүләр үткәрәләр, яңалыклар табалар, чагыштырып карыйлар. Шулай итеп, борынгы бабаларыбызның ничек аралашканын һәм бүгенге көнгә кадәр ничек килеп җиткәнебезне күз алларга мөмкин.
понимается какая-то линия логики. Актерский каганат деген, Золотая Орда деген сұрау әрбір конференцияда тұра. Тикшіру бірінші археологиядан башлап, һәм безнең тарих эшенә бара, һәм зур галимнәрнең мөнәсәбәте. Әлегә шундый яңалыклар иде. Рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Рәүф Шакиров җиткерер. Сау сәламәт булыгыз.